Хайырлы күн, исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Габдулла Кариев театрының Рөстәм Маҗаралары спектакль премьерасына багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге кунаклар. Луиза Николай кызы Шарова, Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры директоры, Айдар Рәшит улы Әхмәдиев драматург, Тимур Рауил улы Кулов режиссер һәм Айдар Рәсим улы Шәйхин Татар китабы йорты директоры. Луиза, иң беренче булып сүз сезгә. Бу быелгы сезнең соңгы премьерагызмы инде? Без бу сорауга инде әзме күпме әзерләнеп килдек. Юк, бу быелгы безнең иң соңгысы дип әйтеп булмый әле, чөнки безнең шулай ук планга куелган тагын бер премьера, ул инде теге әле тамашачыларны җыеп ук премьера булып бетмәс тә, бәлки без аның сдачасын эшләрбез, шулай итеп үзебез өчен аудиторияны җыеп, бу булачак безнең бик кечкенә балалар бакчалары форматы өчен уйланылган спектакль. Ул әлифба буенча эшләнә. Бу безнең шундый максатчан рәвештә үзебез финанслау сорап алган проектыбыз, чөнки балалар бакчасына чыккан вакытта безгә нәкъ менә интерактив форматта да һәм балаларны татар теленә, татарча сөйләшергә өйрәтә торган шундый выездной дип әйтгәндә алып чыга торган спектакль кирәк иде һәм менә хәзерге вакытта аны эшли Лилия Нурель дигән яшь режиссер үзенең командасы белән без декабрьне төгәлләгәнче аны да тәкъдим итәрбез кечкенә тамашачыларга һәм аудиторияга дип уйлыйм. Һәм инде аннан соң безнең яңа ел тамашасы көтелә. Яңа ел тамашасы турында безнең социаль челтәрләрдә һәм сайтыбызда информация бар. Билетларны инде хәзер үк актив алалар. Сездә аякларыгызны киенеп куйсагыз, безгә килсәгез, без бик шат булыр идек. Аны безнең сәхнәләштерә үзебезнең режиссер, артист Эльдар Гатауллин. Рөстәм Маҗараларына әйләнеп кайтканда инде, Рөстәм Маҗаралары безнең театр өчен бик кадерле куелыш. Менә мин үзем балачактан, кечкенә вакыттан Рөстәм Маҗараларын гел укыйдым. Әле мин аны үзем хәреф таныганчы миңа аны әбием, әнием укыйды һәм мин бик ярата идем ул әсәрне һәм бик гаҗәпләнә идем, ни өчен ул әсәрне сәхнәгә куер өчен бер режиссер да алынмаган дип. Бигрәк тә безнең яшьләр театры, балалар театры өчен инде ул суйган да каплаган әсәр дип. Һәм менә ниһаять Тимур Кулов белән безне язмыш очраштырды Тамга лабораториясендә һәм Тимур анда Самат һәм Кара король дигән эскиз эшләгән иде һәм шунда эшләгәндә Тимурның нәкъ менә шушы Рөстәм Маҗараларын сәхнәләштерер өчен бик кулай режиссер кебек тоелды безгә. Шулай тоемладык һәм менә хәзер ул бу әсәрне сәхнәләштерүгә алынды да. Бик зур рәхмәт һәм тагын бер генә сорау бирәм. Луиза, быел ничә премьера чыгардыгыз инде сез хәзер? Хәзер бармаклап санарга кирәк инде ничә премьера икәнлеген. Нигездә менә әле 15 августтан килгәндә ул кадәр күп булмаган икән. Без сезонны башлаганнан санасак әйбәтрәк булыр инде. Безнең бик тыгыз сезонның башында без 15 августта эшкә чыктык һәм безнең менә бу федераль партия проекты буенча куела торган премьераларның бусы икенчесе. Ләкин без алай гына түгел, моннан тыш әле грантлар алып та һәм субсидиялар алып та чыгарган премьераларыбыз бар. ФПП буенча чыгарган проектлардан бу безнең әлеге сезонда икенчесе. Бу безнең юбилей сезоны, 35-нче сезоны театрның. Киләсе елга инде без бу кадәр мулдан ниятләп тормыйбыз. Бераз гына темпны ничек дип әйтим, әкренәйтергә ниятлибез, ләкин шуңа да карамастан без нәкъ менә балалар репертуарын ныгыта торган әсәрләргә алындык һәм үзебезнең шулай милли әсәрләргә алындык. Мәсәлән, Әмирхан Енинкинның юбилей уңаеннан без ниятләп торабыз. Шуңа күрә безнең быелгы җитез темп белән чыгарган спектакльләр киләсе сезонга да әле мулдан булачак. Рәхмәт, Луиза. Айдар, сүз сезгә. Сез Гадел Кутуйның хатларын эзләп табып эшләгәнсез икән бу юлы. Нинди хатлар булды алар?
Шул хакта да кыскача гына сөйләп узсагыз иде. Ну, гомумән, әсәрне укыганда бит аңа нидер бер подход табырга кирәк. Һәм шулай итеп, менә укыганда башта, юк, иң баштан без нидән башладык? Татарчасын укыдык инде, әлбәттә, оригиналын, аннары русчага күчтек. Һәм тәрҗемә иткәндә карыйбыз тәрҗемәсендән кайбер абзацлар төшеп калган, кайбер яңа детальләр кергән. Аптырап калдым, әйтим, ничек инде шулай итеп тәрҗемә итәргә була инде бу әсәрне дип, аннары эзли башлагач, бетәч бу Рөстәм Кути үзе тәрҗемә иткән. Һәм шулай итеп без кереп киттек инде менә шул әти һәм бала мөнәсәбәтенә, менә Гадел Кутуйның Рөстәм Кутуйга язган хатлары һәм Рөстәм Кутуйның хатирәләренә кереп киттек шулай итеп. Һәм шулай итеп уйлап тордык та инде бу бит әсәр нәкъ шул мәхәббәт турында инде менә гаиләдәге булган мәхәббәт турында һәм шулай итеп менә шул хатларга күмелеп кереп китеп, менә яңа детальләр үзебезгә нидер менә илһам чыганагы булып торды ул безгә. Һәм шулай итеп әкренләп менә спектакльнең формасы да табылды шул хатлар аша. Рәхмәт. Алайса сүзне мөгаен Тимурга бирик. Да, вам? Татарчамы, русчамы? Русчамы. Ага, на русском языке получается. Тимур, какой режиссерский ход? Я, честно говоря, пока мы сидели, общались с гостями в комнате, вот просто пальцем попало в небо, я говорю, наверное, не будет половины сцены. Они говорят, да, что-то вроде того. Вот какие режиссерские ходы были использованы и почему именно это произведение? Вы впервые вообще в этом театре ставите? Нет, Не у меня впервые. же- Мы делали в том году проект АРНУ, ну, может, Свет, наверное. Да, у нас очень удачный тандем вот у ребят получился. Как бы мечта для каждого театра, я считаю, когда режиссер и драматург друг друга находят, причем находятся в таком соавторстве, в творческом, как бы сказать, в творческой гармонии, балансе. И мы очень радуемся, что Айдар и Тимур у нас случились, и друг у друга случились. В прошлом году они выпускали премьеру спектакля к юбилею у нас Нури Ахмата Сафина, нашего юбиляра и аксакала нашего театра. И вот тогда у них эта работа и зародилась в таком хорошем темпе, и мы решили не ограничивать их, снова пригласить. Да, Тимур, это давайте ответ на я- вопрос, что была ли постановка, да? Вот, в том году. А сейчас вот Рустем Мажарларе. Какой вопрос-то? Режиссерский ход. Сразу Что сходу, что мы ли? нового Сразу сходу? увидим? Ну, я Почему бы её начал нет? с другого немножко. Вообще, я хотел бы вот так издалека зайти, если у нас есть время, минут 3-4, может даже 5. Во-первых, благодарить, что пригласили. Я вас первый раз. Очень красивые фотографии. Очень все здорово. Хорошая атмосфера для беседы. А по поводу постановки, я познакомился с русским материалом, потому что я читаю на русском, да, думаю, и познакомился с русскоязычным текстом перевода от Рустема Кутуя. Он значительно отличается как бы от татарского, но потом я как бы и с детальным переводом татарского варианта ознакомился. И вот что, на что это все меня натолкнуло. Об этом произведении с детства можно говорить о войне оно или о мире. О мире оно или о войне. А в итоге, кажется, ни о том, ни об этом. История окутана просто от начала до конца огромной любовью. Любовью. Отца, который пишет с фронта эту историю для сына, которого безумно любит и скучает по нему. Сын, который скучает по ушедшему безвозвратно отцу уже в 60-е годы, переводит это произведение отцу в небеса куда-то. Такой диалог с неосуществимым. Вот эта любовь отца-сына, сына к отцу и матери, которая как воздух вокруг всего этого. Матери, которая всегда в тени, которая, безусловно, любит, которая, благодаря которой просто мстит отца. И в этой истории, да, мне кажется, вот когда вот эти, вот мы это поняли, что тогда и сегодняшнем дне нам показалось, что вот сейчас надо делать эту историю. Это отвечаю уже на вопрос, когда мы поняли, что это история о безусловной любви, которая спасает и спасет мир. Спасала, спасает и будет спасать мир дальше. В любых ситуациях. И нам всем нужна сейчас эта любовь.
Это Вот. безусловно. А прорежиссерские ходы, да, просили? Да. Вот вам, да. На сцене будет дерево. Ожидаемо. Такой ход. Потом. То еще, ну вот как-то прям проходы, как-то, не знаю, откуда идти, да. Единственное, я скажу, что, мне кажется, довольно много персонажей в истории, в повести, а мы как-то... У нас будет такая большая нагрузка на артистов. Такая, потому что каждый артист будет исполнять не одну роль. Не одну роль. Вот на нее закреплена роль, допустим, следователя. Но нет. У него будет еще нагрузочка. Еще одна роль. Это по 2 или по 3? Или все-таки по 5? Ролей? Ну вот, а вот это уже все, секрет. Ясно. Много. Много. Везде все будет по-разному, да? Частями. Гонорар, видимо, будет рассчитываться из подхода один артист, соответственно, да. Дробью. Спасибо большое. Вот так не дают они покоя директорам театров. Айдар, сіз Кореев театры белән әлеге премьера уңайыннан бик шәп бер коллаборация оештырасыз икән. Әлеге сезнең инде Татар китабы йортында узачак күргәзмә турында да сөйләп узгызган нинди уникаль экспонатлар анда тәкъдим ителәчәк. Рахмат, хәерле көннәр. Беренчедән күргәзмә Татар китабы йортында түгел, Кореев театрында булачак. Без Милли музейдан алып киләбез экспонатларны, алып киләбез витриналарны. Шундай бераз безнең өчен катлаулырак бер коллаборация чынлыкта. Ләкин бик мөһим коллаборация, чөнки без чыннан да Татар китабы йортында, Милли музейда без ел дәвамында бик күп шундай күчмә күргәзмәләр әзерлибез. Төрле мөшәраларга бәйле рәвештә, менә соңгысы аның гомумән белүгечә Донбасс темасына багышланган, Донбасстагы ишар темасына. Һәм менә шул белән бергә аваздаш булып бара безнең бу күргәзмәдә, чөнки без соңгы ай ярым вакыт эчендә безнең менә фәнни темабыз дип әйтик инде, ул 30нчы еллар, 20-30нчы еллар Такташ, Кутой булды. Һәм менә шушы премьерага да без Милли музейда, Милли музейның төп фондында һәм безнең филиалыбыз Горький Шаляпин музее фондында саклана торган экспонатларны алып киләбез. Ул Гадел Кутой белән бәйле экспонатлар. Гадел Кутой һәм аның замандашлары дип әйтик инде, шушы чор һәм әсәр язылу контексты белән бәйле кайбер экспонатлар. Монда безнең фотографиялар, без күлъязмалар әзерлибез, шулай ук алып килергә. Бу безнең күргәзмә үзенчәлек нәрсәсе белән ул нәкъ премьера көнне тәкъдим ителәчәк, күрсәтеләчәк. Алга таба без инде төп нөсхә, асыл нөсхә булган предметларны алга таба анда даими күрсәтә алмаячакбыз. Ләкин әгәр дә инде Кореев театры әзер булса, без менә стендлы форматта аны әзерли алабыз. Без инде аны карап бетерәбез. Һәм инде моннан тыш без әдәбият тарихы музее буларак Кореев театрына хәзер шу спектакльнең мерчен, шундый өстәмә материалларын әзерләүдә ярдәм күрсәтәбез. Материалларыбыз белән дип әйтик. Бу безнең даими функция. Шулай ук ел дәвамында без төрле уртак проектлар эшлибез. Аларның барысы да киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителмәскә мөмкин, ләкин безнең шундый күп яклы фәнни аралашу, фәнни мәдәни әдәби аралашу бара. Бу да шул эшләрнең дәвамы. Менә мин дә өстәп китәсем килә. Дөресен әйткән вакытта Милли музейга да һәм Татар китабы йортына Айдарга без бик рәхмәтле. Театрның нинди генә спектаклен чыгарган вакытта да, менә хәтерләсәгез, Юсуф спектаклен чыгарган вакытта, мәсәлән, без Ислам музеенда уздырган идек пресс-конференцияны, матбугат конференциясын. Шулай ук безнең тагын аңа кадәр булган спектакльләрдә дә без һәр вакытта да, әгәр дә милли материал белән эш итәбез икән, үзебезнең классика белән эш итәбез икән, без тырышабыз әлеге контекст белән дә эш итәргә. Ничек туган бу әсәр? Язучының үзенең шәхси һәм иҗади тормышына шулай ук ракурсны борырга тырышабыз. Чөнки безгә килгән тамашачы ул гадәттә, әгәр дә бу 6+12+ дигән маркировка куела икән, бу тамашачы безгә гадәттә я әти-әниләре белән, гаилә белән карар өчен килә спектакльләргә, я булмаса мәктәпләр белән килә, я булмаса дуслары белән килә.
Һәм бу очракта менә мин бик рәхмәтле мерчны эшләгән вакытта да без кулланырга тырыштык Кутуйның һәм аның тирәлегендәге булган кешеләрнең сирәк фотографияларын, без кулланырга тырыштык сирәк материалларны, чөнки әгәр дә безгә килгән яшь тамашачы стикер паклар алып китәм икән ул, әллә магнитиклар алып китәме, брелоклар алып китәме, нинди дә булса үзенә яки кия торган футболкалар, да худилар алып китә икән, ул бу мерч аша инде аны башкалар да күрә, ул шулай ук бәлки өенә кайткачтан ул китапны ачып карар, ул бәлки кызыксыныр, кем булды микән, ничек булды микән диеп, бу язучылар турында һәм ул чор турында. Шуңа күрә, әгәр дә Рөстәм маҗаралары мисалында карасак, менә Рөстәм маҗараларын килеп карый, һәм Гадел Кутуй турында да күбрәк белеп китә. Күбрәк белеп китә аның тарихы турында да, язылу тарихы турында да әсәрнең. Һәм әле без Айдар белән тагын шундый бер идеябыз бар, без аны тормышка ашыра башлыйбыз, шулай ук Рөстәм маҗараларыннан башлап. Аннары безнең тагын бер премьера, аның сдачасы булды, шулай ук без аны һөнәр фестивале кысаларында күрсәтәчәкбез. Бу Булат Гатауллин сәхнәләштергән Гөлчәчәк спектакле. Менә бу спектакльләр белән бәйле рәвештә без шундый лекторийлар һәм фикер алышулар форматы башлап җибәрергә ниятлибез. Ягъни, мәсәлән, Рөстәм мисалында без сөйләргә телибез прототипы кем булган, ничек язылган бу әсәр. Гадел Кутуйның гомумән балалар әдәбиятына керткән өлеше һәм моны кызыклы детальләр белән, кызыклы истәлекләр, хатлар, мемуарлар белән. Инде Гөлчәчәк мисалында килгәндә, менә безнең шундый фикер туды, без сезне барыгызны да көтеп калабыз. Бу очракта без сөйләшергә телибез татар халык әкиятләре, андагы образлар, ни өчен бу образлар, кайберләр аларның бик явыз, бик кан кыйгыч шундый образлар да бар безнең әкиятләрдә, ни өчен бу образлар шундый, каян килеп чыкканнар алар, дөнья әдәбият, дөнья фольклоры белән татар фольклоры арасында нинди бәйләнешләр бар. Менә булар бөтенесе дә миңа калса килгән яшь тамашачыларның фрагменттар фикер йөртүен ниндидер бер оешкан һәм үзенең милли культурасына күбрәк аны күбрәк тоя, күбрәк аңлый торган итә алыр иде дип өметләнәбез һәм шушы юнәлештә эшлибез. Инде безнең музей белән проектларыбызны шулай күзәтеп барсагыз иде, безнең ниятләр бар әле. Бина эчендә генә түгел, бинадан чыгып та сәяхәт, сәфәр форматында да без аларны алга таба тәкъдим итәрбез. Мин сезнең барыгызны да менә шушы Кутуйлар чорына һәм аларның яшәгән идеаллары, аларның хыяллары турында күбрәк уйланырга дип чакырып көтеп калам, чөнки без аларны дөресен генә әйткән вакытта гел онытабыз. Без аларны дөнья шаукымы эчендә, без аларның бар икәнлекләрен каядыр беләбез. Аларның тарихларына күмелә калсаң, бик зур гыйбрәт алырга мөмкин бүгенге көн белән бәйле дә һәм кайбер бүгенге көн вакыйгаларына бәя карашыңны да ныклырак, умырткалырак итеп үзгәртергә мөмкин. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Рузилә Мөхәммәтова, Татар-Информ. Исеме Рөстәм маҗаралары булгач, бездә бит инде Татарстанда Рөстәм исеме гомумән бик кадерле исем. Тагын бер әйбер, бу Моң театрында Нурбәк менә бер спектакль бар иде. Анда татар каһарманы эзләү темасы килеп кергәч, Рөстәм турында җыр да башкарылды. Сезнең Рөстәм дигәндә кемнәр күз алдына килә? Вопрос был в том, что с чем у тебя ассоциируется имя Рустем, потому что это кодовое имя для Татарстана и для татарской общественности. С кем ты ассоциируешь Рустема? Ну, если честно отвечать, для меня это совсем не кодовое слово «Рустем». Вот для меня лично. То есть герой может звать Рустем, может звать Владик, может звать Алёша. Мне как бы совершенно неважно имя. Я понимаю, о чем вы говорите, к чему вопрос. Но мы ставим не про имя, да, и никаких ассоциаций, как бы, и ни в спектакле, ни в инсценировке нет никаких ассоциаций, которые должны были отсылать нас к значимым персонам с этим именем. Поэтому для меня это как бы
общая какая-то история такая человеческая, семейная драма, по сути, очень интимная история семьи в эпоху больших глобальных перемен, и как эта семья справляется с миром вокруг, со своей маленькой ячейки. Но не про имя, не про... Ну, это отвечаю на вопрос. Белән Айдарның үзенә. Мен бу очракта Тимур белән килешәм. Гомумән алай андый уйлар башыма да килми. Әлбәттә, эшләгәндә мин дә моң спектакле турында уйлап куйган идем. Анда бит Рөстәм дип анда кычкырып җырлый бит инде шулай. Гомумән инде Рөстәм исеме бит фарс теленнән килгән һәм шул каһарман исеме бит инде. Андый уйлар килгәне бар иде минем башыма. Бәлки аны ниндидер бер ният белән сайлап алгандыр шундый исемне Гадел Кутуй шу әсәренә язганда инде. Булай бик нык тирән кереп киткәнебез булмады ул исемгә, ни өчен шулай булганы һәм башкасы. Анда күбрәк менә шул сораулар, менә шул әсәргә ничек, нинди подход табарга һәм аны ничек тамашага тәкъдим итәргә, менә шул сорау иң беренче урында тора иде бездә. Шул, рәхмәт. Мин монда бераз филолог буларак әйтермен, мөгаен. Минем өчен филолог буларак һәм дөнья әдәбиятын укып, өйрәнү барышында Рөстәм исеме миңа калса Гадел Кутуй аны шуңа күрә бәлки сайлагандыр да, ләкин без фаразлый гына алабыз, чөнки ул бер җирдә дә истәлекләрендә белүемчә теркәп калдырмаган. Ни өчен улына да бу исемне сайлавын һәм ни өчен әсәренә дә бу исемне сайлавын без инде аңлыйбыз, билгеле, әсәренә ул улы бик кадерле булганга һәм менә бу кадерле исемне мәңгеләштереп калдыру өчен сайлагандыр дип. Рөстәм Баһадир ул безнең төрки, фарсы һәм гарәп мифологиялары аша да һәм әдәбияты аша да безгә килеп кергән исем. Миңа калса Гадел Кутуй шуңа карап та сайлаган булырга мөмкин, чөнки нәрсә генә дисәң дә ул бик укымышлы, бик белемле кеше була. Моң мәйданчыгындагы Рөстәм исеменә һәм каһарманнар темасына уйланулар ул миңа калса һәр буын кешесендә, һәр бер иҗади шәхестә дә ул була торган уйланулар. Без, мәсәлән, Алтын чәч спектаклен чыгарган вакытта уйланган идек милли каһарманнар темасына һәм гомумән каһарманнар темасына. Без барыбыз да иҗатчылар һәм һәркем үз юнәлеше буенча эзләнә, үз мәйданында эзләнә һәм ниндидер ассоциациялар туа икән киң җәмәгатьчелектә, журналистларда һәм мәдәният өлкәсендәге күзәтеп баручыларда ул бик табигый, чөнки без бер дөньяда яшибез. Рөстәм Нургалиевичне премьерга чакырасызбы? Без аны гел чакырабыз премьераларга һәм бусына да чакырачакбыз. Так об этом и была речь. Да, речь была о том, что это кодовое слово, кодовое имя. Ләкин менә мин үземнән өстәп шуны гына әйтә алам. Минем өчен, мәсәлән, менә шушы татар мәдәнияты һәм шушы әдәбиятның үзендә йөртүче бер кеше буларак, минем өчен Кутуйның Рөстәм маҗаралары әсәре дә һәм бу әсәрнең каһарманының исеме дә минем өчен ул код. Мин аны чынлап турып бик яратам һәм безнең үзебезнең яшь тамашачыларга да яраттыра алсак, менә ул бәхет булыр иде. Рәхмәт тагын сораулар. Рәхмәт. Бөтенесе эчендә Рүзилә генә 20 мең алайса. Менә монда спектакльнең иҗат төркемендә таныш фамилия күрдем. Камил Кудусов, белүемчә, ул театрның хезмәткәре. Камил беренче тапкыр катнашам спектакль чыгаруда, менә шундый музыкаль бизәлеш буенча инде. Кем аны сайлады һәм менә ничек килеп чыкты? Вопрос о том, что среди творческого состава команды фигурирует имя Камиля Кудусова. Вопрос о том, первый раз ли он работает и почему выбор пал на него. Ну, сначала, наверное, я прокомментирую, что нет, это не первый раз. Камиля у нас частенько берут работать. Когда приезжие режиссеры тоже могут его привлекать на, ну, как бы, да, не только звуковое оформление, может быть, даже у Камиля, потому что он и сам творческий человек, он сам пишет, и у него есть некое свое видение, и он часто подключается, ему интересен сам процесс. Вот с Тимуром они как-то спелись. У нас как бы там разделение идет. У нас композитор, видите, Милюша, да?
Да, и Камиль, он звуки делал, как бы, то есть, да, то есть это такая немножко разная вещь. Есть вот прям музыкальная часть, это мелодии, ну, если очень грубо, мелодия, а есть прям звуки, потому что мы максимально пытаемся выжать живой звук. Спектакль довольно такой тихий, с живыми звуками и мало синтетического звука у нас. Ну, мы стараемся вообще оградить себя от него, чтобы не мешать вот этой интимной истории семьи. Поэтому как-то нам нужна разносторонняя помощь была в производстве спектакля. И звуки нужны, и музыка, вот как-то вот так вот мы разделили. И поэтому Камиль занят, и Милюша. Ну, все талантливые люди уж заняты. Спасибо. Еще вопросы, уважаемые коллеги? Бу зур амбициялы фестивальләргә бара торган спектакль күз алдыңызмы сез моны? Әләс моның белән Пушкин картасы белән моның булаймы? Выездларга да чыга торган гадиерәк декорациялы, гадиерәк спектакль дип күз алдыңызмы? Сұрау миңамы, режиссер білейкі бізге дәрінде озвучу вопрос. Намереваетесь ли вы сделать это фестивальным форматом? Делаете ли спектакль большими амбициями? Или подразумеваете выездные форматы и продажу по пушкинской карте? Прокомментируешь, Тимур? Одно другого не отрицает. Вообще театр надо стремится делать. Сейчас такое вообще время, что голосует зритель, и это, на мой взгляд, неправильный подход, когда говорится, вот это у нас фестивальный спектакль, а вот это для людей. Как-то, да. Мне кажется, надо искать тот формат сейчас, что все это уже давно надо соединять. Соединять, это соединимо, в принципе. И примеры такие есть. Это соединимо. Мне бы очень хотелось, конечно, это энергозатратнее всегда для режиссеров сделать по-настоящему что-то такое, такую работу, которая бы читалась на разных уровнях, и была бы интересно по Пушкинской карте прийти и посмотреть подростку, но также была интересна специалисту в области, да, театральной смотреть. Ну, к этому надо стремиться, да. Поэтому мне бы хотелось, и мы к этому идем, в эту степь работаем, чтобы эта история была и теплой, задевала зрителей, душевная вот это, все-таки как-то пыталась быть чтобы зритель был сопричастен по-настоящему, сопереживал, вот такие школьные слова говорю. И в то же время, главное, искренне, в общем, делать. Тогда все получится по-настоящему. Ответил на вопрос? Или не ответил? Я тоже прокомментирую, абсолютно согласна вот со словами Тимура. Ну и тут, наверное, надо также обозначить то, что фестивали — это те же самые люди. И самый для нас дорогой, вот, допустим, если мы уж как бы затрагиваем вопрос фестивалей, и мне очень понятно, почему этот вопрос задается на самом деле. Когда мы выезжаем на фестивали с каким-либо отобранным спектаклем, для нас есть очень дорогие фестивали, именно как для молодежного, для детского театра, театра юного зрителя. На сегодняшний день это 2 фестиваля. Это фестиваль, международный большой детский фестиваль Сергея Безрукова, куда мы вот в этом году тоже попали со спектаклем «Камар Батыр». А также на днях стало известно, и нас уже официально пригласили, это фестиваль, который проходит в Санкт-Петербурге. Он уже очень солидный, долгие годы, собирающий со всей России театральные постановки, фестиваль. Это «Арлекин», и мы туда тоже попали, и очень благодарна, что нас отобрали. Почему я это озвучиваю? Потому что, например, в большой детский фестиваль — это всегда детское жюри. И всегда дети оценивают спектакли, насколько они им интересны. И по их анкетам, по их отбору жюри прислушивается и ориентируется, что же интересно для детей. И очень важно, когда попадаешь на эти фестивали с каким-либо национальным, например, материалом, да, допустим, который для
российской аудитории тоже может быть уникальным по прочтению, по своему контенту, по наполнению. Когда вот Камар Батра отсматривали, недавно вот мы вернулись, и дети поднялись и задавали вопросы актерам, всем нам было очень интересно, что же они прочитали. Они прочитали универсальную тоже историю. И в плане Рустема мы бы очень хотели, чтобы действительно этот материал попал йөрәкләргә үтеп керә торган булсын иде, чөнки нәкъ менә бу тарих, Тимур әйткәнчә, ул бик кечкенә генә гаилә эчендәге булган әти, әни һәм баланың мөнәсәбәтләре, әбинең мөнәсәбәтләре, һәм менә бу гаилә дигән кечкенә генә шундый бер сакраль дөнья эчендә булган вакыйгалар турында сүз бара. Һәм менә бу баланың Тимур белән Айдарның укылышында тәкъдим ителгән, аларның күзаллавында тәкъдим ителгән менә бу әсәр, ул баланың зур дөньяга чыгып киткәчтен, һәрбер бала, без һәрберебез дә кечкенә генә гаиләдән, әти-әниләребез йортыннан атлап чыгып китәбез зур дөньяга. Һәм шул зур дөньяга чыгып киткәчтен без үзебезне ничек тотабыз, нинди кыйммәтләр безнең өчен мөһим булып кала, кыйблабыз нинди безнең, һәм без башка кешеләр белән нинди ноктадан торып мөнәсәбәтләр төзибез, яратуданмы, әллә безне яратырга өйрәтмәгән булып чыгалармы? Менә шушы темаларны алулары миңа калса бик кадерле, чөнки дөрестән дә без бик агрессив һәм бүгенге көндә бик катлаулы барган вакыйгалар шаукымы эчендә бик тыныч кына, бик гади генә нәрсәләр турында онытып җибәрәбез, һәм алар турында гаиләдә дә сөйләшмибез, театрда да сөйләшмибез. Менә без менә шушы тыныч тарихның ни дәрәҗәдә глобаль булуын күрергә теләр идек. Миңа калса килгән тамашачылар өчен дә, бигрәк тә гаилә белән килгән очракта, монда сөйләшер өчен урын калачак. Әти-әниләр балаларын җитәкләп алып кайтып киткәннән соң, үзләренә дә бәлки ниндидер сораулар куеп, үзләре дә ниндидер җаваплар таба алырлар. Рәхмәт, тагын сорау. Хәерле көн, Дания Нәгыйм, Шәһри Казан газетасы. Әлеге спектакль буенча фаразларыгыз бармы? Ял озын гомерле булачакмы? Гомумән спектакльләр буенча шундый фаразлар куеп буламы алган гомере буенча? Рәхмәт. Спектакльләрнең гомере буенча фаразларны, спектакльнең уңышы буенча да фаразларны куеп булмый. Речь про то, можно ли как бы прогнозировать, будет ли успешным спектакль и будет ли долгожителем. Миңа калса, бу без прогнозлый алабыз, әлбәттә, шулай булыр дип. Ләкин миңа калса, бу прогнозлау ул һәр вакытта да барып чыкмаска да мөмкин. Кайбер спектакльләрне инде гомере, ничек дип әйтим, озын гомерле булмаса да, озын гомерле иттереп яшәтергә тырышу, аны көчләп яшәтергә тырышу, андый ысулларда булырга мөмкин. Театр тарихында һәм практикасында кайбер спектакльләрне әле янып кына торган, япь-яшь һәм әле яшисе булган килеш репертуардан алу очраклары да булырга мөмкин. Спектакльне чыгарган вакытта һәр команда да һәм театр җитәкчелеге дә һәр вакытта да билгеле аның уңышлы булуын тели, аның озын гомерле булуын тели. Ләкин балалар театры ул шундый өлкә, монда, мәсәлән, без премьераларны шактый күп чыгарабыз, һәм бу премьералар белән без барыбер дә җәлеп итәргә һәм төрле аудиторияны үзебезгә китерергә омтылабыз. Әгәр дә инде спектакль чынлап торып, аны еллар дәвамында, мәсәлән, 10-15 ел дәвамында төрле балалар карыйлар икән һәм ул спектакль актуальлеген җуярга да мөмкин. Бу очрактан инде көчләп яшәтүнең шулай ук мәгънәсе булмаска мөмкин. Яңаша карашлы, яңаша укылышлы премьера чыгару бәлки кулайрактыр. Без бу спектакльнең гомерен нәкъ менә ул тере һәм җанлы килеш яши алган вакыт аралыгында булыр дип өметләнәбез. Балаларга йөз белән борылуыгыз әйбәт булган. Тагын нинди әсәрләр киләчәктә планлаштырасыз куярга? Мәсәлән, Әмирхан Деникен әйтеп киттегез. Аның нинди әсәре һәм башка тагын нинди авторлар?
Без балаларга гел йөз белән торырга тырышабыз былай, дөресен генә әйткән вакытта. Яныбыз белән яки башка ягыбыз белән борылмаска тырышабыз. Алдагы сезонда безнең нигездә күздә тотабыз ике зур куелышны. Аның беренчесе шулай ук бик, ничек дип әйтим, бик мөһим һәм яшьләр аудиториясе өчен бик кызыклы булырга тиешле әсәр буенча ул да булса Гринның «Ал җилкәннәр» әсәренә нигезләнеп инсценировка ясап эшләнәчәк. Аны театрыбызның баш режиссеры Ренат Аюпов куярга ниятләп тора. Икенче әсәр генә түгел, әсәрләр булыр диеп күздә тотабыз. Бу Әмирхан Еникинең хикәяләр шәлкеме. Берничә хикәясен алып, без инде алардан үзенә күрә бер чылбыр төзергә җыенабыз, чөнки Әмирхан Еникинең бу хикәяләрендә нәкъ менә безнең югалыбрак һәм онытылыбрак бара торган этнографик катламда бар, ниндидер милли традициялар, кыйммәтләр, гореф-гадәтләр белән бәйле катламда бар һәм без бу хикәяләрне шулай ук психологик тирәнлеге һәм кеше психологиясе, кеше кыйммәтләре турында булу өчен дә сайладык. Хәзерге көндә ул бик мөһим дип уйлыйбыз безнең театр өчен. Һәм менә бу хикәяләр чылбырыннан торган куелышны без сөйләшкән идек Абу Шахманов белән эшләрбез диеп. Әлегә ул сөйләшү үз көчендә кала. Алга таба безне күзәтеп барыгыз. Менә шушы ике зур премьерага чакырабыз. Моннан тыш безнең әлбәттә ниятләгән тагын проектлар бар һәм бәлки куелышлар да булыр. Алар турында алга таба сөйләрбез. Рәхмәт. Ниде спектакльдә вакыйгалар кайчан бара һәм тагын бер сорау. Рөстәмгә 9 яшь, сан үзегез 9 дип тә күрсәтәсез. Ә монда 12+. 9 яшь ул башлангыч класс укучысы, 12 яшь инде башлангыч класс укучысы түгел. 12 яшьлектәр өчен 9 яшьлекләр бала-чага булып күренә. Бу монда ниндидер каршылыклар тумадымы һәм ул Рөстәмне кем уйный? Я все понял. Ну, у нас, я как говорил, у нас разные формы повествования истории, разные формы в спектакле. То есть у нас бывает, что Рустем появляется на сцене, мы его видим, бывает, что мы его просто не видим и видим его глазами. То есть разные векторы взгляда. Также и актеры, как бы тут, скажем так, ни один артист, да, ни один артист является Рустемом. Это тоже так, вот фишка, да, вам? Фишку уже искали какое-то там решение? Какие актеры играют Рустема? Да? Ну, так. Спектакль Ну, в занят. вопросе это прозвучало, поэтому Да, я да. просто ж Какие уточню. актеры играют Рустема? В спектакле заняты основной состав. Это Альбина Гайзулина, заслуженный артист Республики Татарстан. Занят Булат Гатауллин в спектакле. Ну, еще часть творческой группы. Вот, поэтому это отвечая на вопрос. А там было еще про 9 и 12 лет, да, то, что 9 лет стоит в маркировке, а Рустему 9 лет, а в 12 плюс стоит. Ну, вообще возраст у Рустема относительно 9 лет, как бы там эти 9 лет как воспоминания на протяженности всей жизни. Поэтому тут нет акцента, что вот мы ставим про 9-летнего мальчика и все. Поэтому и там темы такие, и... 9 яшьлек малай белән 12 яшьлек малай үзен төрлечә тота. Значит, тут ошибка. Вопрос в том, что 9-летний мальчик и 12-летний мальчик это уже как бы совершенно разные психологии, и по-разному они себя ведут, по-разному ощущают мир. Ну да, Миңа тылмаш булу шунда яши башлады әле. согласен, да? Да? По маркировкам маленький такой технический коммент даю. В принципе, мы маркировку и возрастной ценз спектаклей чуть-чуть подняли. Это не только у нас в театре происходит, это происходит и в других театрах тоже. Но давайте мы отпремьеримся, поизучаем аудиторию, возможно, и снизим. Ну, то есть на премьеру 5 декабря все-таки приглашаете 12+.
Спасибо большое. Тагын сорауларыгыз булса, рәхим итеп. Бу хәзер бу спектакльдән китеп Гөлчәчәк репертуарга керәчәкме? Кашанда? Без Гөлчәчәк спектакле турында инде монда сөйләшеп алдык. Мин башында әйтеп алдым. Без Гөлчәчәк ул Булат Гатауллинның диплом спектакле. Татар халык әкияте буенча, ләкин ул шундый үзенчәлекле формада эшләнгән спектакль. Ул безнең кичке спектакльләр форматында барачак. Без аны караңгы төшеп беткәч, фойега халыкны җыеп, аның жанры буенча да ул куркыныч әкият дип бирелә һәм әйткәнемчә, без аны уйлап торабыз. Менә шушы спектакльне күрсәтү һәм аннан соң спектакль турында һәм гомумән әкият һәм әкиятләрне сәхнәгә кую һәм әкиятләрнең үзенчәлеге нәрсәдә шул турыда сөйләшүгә. Безнең Гөлчәчәк һөнәр фестивале кысаларында премьерасы булачак. Гомумән һөнәр фестивале безнең быел премьераларга бай. Без 5 көнне 15 сәгать 00-да башлап җибәрәбез. Тимур белән Айдарның менә шушы Рөстәм маҗаралары спектакле белән премьерасы белән ачабыз фестивальне һәм инде безнең анда шулай ук Гөлчәчәк әкиятенең премьерасы киң тамашачы өчен премьера булачак һәм шуннан соң инде без аны театрыбызда даими күрсәтербез дип торабыз. Моннан тыш безнең әле тагын бер киң җәмәгатьчелек күреп өлгермәгән премьера бар. Ул да булса Булат Минкинның Homo sapiens дигән эскизы. Без быелгы Тамга лабораториясе кысаларында ул шигърияткә багышланган иде. Берничә режиссер белән һәм иҗади команда белән эшләдек. Һәм менә Булат Минкин композитор белән берлектә менә шушы Homo sapiens эскизын эшләде һәм инде белгечләр бәяләвенчә дә һәм күзәтүчеләр бәяләве буенча да бу тулыканлы инде әзер сәхнәгә чыгарырлык эскиз. Без аны тәкъдим итәбез һөнәр фестивалендә. Һәм менә бу Гөлчәчәк белән Homo sapienska безнең өчен бик кызыклы булачак. Шулай ук менә мәдәни күзәтүчеләр, без сезнең фикерегезне дә ишетү һәм шулай ук экспертларның, белгечләрнең фикерен дә ишетү. Беренчедән бу яшь драматург та режиссер да Булат Минкин, Булат Гатауллинның бу шулай ук беренче адымнары. Аларга бик мөһим дип уйлыйм фикерләрне ишетү һәм алга таба кайсы юнәлештә эшләргә икәнлеген үзләренә билгеләү. Көтеп калабыз сезне һәм бу ике форматта ул бераз гына аерылып тора. Үзенең вакыт шикләре буенча да бу берәр сәгатьлек форма түгел. Ул менә кыска гына 30 минутлык форма һәм шуңа күрә дә без аны сөйләшү белән бергә берләштерергә булдык. Бу бик күп театрлар куллана торган эшләү рәвеше, ысул, һәм бу шулай ук яшь тамашачы театрының сөйләшү дискуссиялар мәйданы булып дәвам итүенә дә бик кирәкле ысул дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт. Димәк, 5 декабрь көнне сәгать 15:00-да Рөстәм маҗаралары премьерасында очрашканча хәтле. Сезгә уңышлар һәм әлбәттә безгә дә хәерле көннәр.